Дуслар, мин штаб татар координаторы булачак. Бүтін Мәскәү өлкәсе һәм төрле төбәктә булган сабантуйларга актив йөрим һәм анда катнашам. Бу елны 2026 елда мин Баку шәһәрендә Каспийский сабантуйда кунак булып булдым. Анда безнең бакинский татарлар бик актив. Безнең анда Нурия апа бездә кунакта булганы бар иде. Ул безне шулай ук Бакудагы сабантуйга чакырды. Миңа бик ошады. Баку бик матур, чиста, тарихчы шәһәр. Анда бик матур җирләр бар. Әлбәттә инде диңгез, Каспий диңгезе. Менә безнең сабантуебыз Ичери шәһәрендә, иң үзәгендә булды. Анда әлбәттә без үзем Диас Ахмеджанов белән таныш һәм ул инде яшьлек дигән молодежная организацияның ул әлбәттә руководителе һәм ул хатыны белән, Альфия хатыны белән бергәләп шул сабантуйны актив рәвештә алып бардылар. Шулай ук әлбәттә инде Казаннан бик күп, Зеленодольск районыннан, Әлмәт районыннан чыгыш ясаучы безнең яраткан җырчылар, ул Зәйнәп Фәхретдинова, Зуфар Билалов һәм филармониядан бик күп танылган җырчылар да булган иде. Алып баручы безнең танышлар һәм шулай итеп бик күңелле гөрләп үтте Бакуда сабантуй. Бик зур рәхмәт әлбәттә Казанда булган безнең иң төбәк конгресс татарына шундый зур итеп, матур итеп сабантуйны чит илләрдә уздырганы өчен. Без инде анда шул шәһәрләргә барып, алар белән танышабыз, шәһәрләр белән танышабыз, шул активистлар белән дә. Әлбәттә инде Райнур бар иде, безнең яшьләр үзәкне Казанда конгресста руководителе. Әлбәттә инде безнең оста белгән Василий Гаязовичка, Даниш Шакиров һәм бүтән конгресстагы кешеләргә бик зур рәхмәтлемен. Анда татарлар белән таныштыруына һәм алар белән элемтәдә һәрвакытта булганда сабантуй да булган кешеләр белән таныштым, аралаштым, Бакуда ничек яшәүләрен сораштырдым. Бик кызыклы танышулар алдым үзем өчен. Шулай ук яшьләр белән таныштым, өлкәннәр белән дә. Шундый сабантуйлар күбрәк узсын, төрле төбәкләрдә һәм без дә шулай итеп йөреп, яңа җирләр үзебез өчен ачыйк һәм әлбәттә бердәм булыйк, бергә йөрик, яңа шәһәрләр ачыйк һәм яңа төбәкләр. Әлбәттә инде безнең Мәскәүдә бу елны 4 июль Коломенский паркында сабантуй булачак. Бүтәнегезне дә чакырабыз, килегез. Бу инде әлбәттә иң зур сабантуй Россиядә, минемчә. Бик күп кеше киләчәк. Бу бездә зур заповедникта булачак. Анда безнең әлбәттә татарлар да, башкортлар да, марилар да була, күрерсез. Бу ел инде әлбәттә объединенный всех национальностей булган елга, шуңа багышлап бу елда бик күп төрле национальности булачак һәм шуңа күрә бүтәнегез килә аласыз һәм безнең белән танышасыз, безнең белән аралашасыз, без дә анда әлбәттә булабыз. Безнең бу елны хедлайнерыбыз ул Фирдус Тимаев. Һәм аның белән кич белән дискотекта яңгыратып бирбез. Көтеп калабыз.